Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Amma ba'd. Rabbimiz Allah subhanahu ve teala'ga hamd sana maqtovlar, ulug'lovlar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge ihlas ko'ngil turlarimizdan chiqqan salovat sharifalar bo'lsin. Rabbimiz Allah subhanahu ve teala şu jiyullarimizni, uchrashuvlarimizni xayrli jiyullardan, xayrli uchrashuvlardan qilsin. Jamoat bugun endi bizning shodliqli, suyunishli kun. Kimlar mana hojda bo'lgan, kimlar umrada bo'lgan, bir qat uchrashuv, ko'rishuv, bek ko'ngilli shunday mezgil. Shunga ko'ra haligi jiyulimizni, haligi majlisni Rabbimiz Allah so'zlari bilan inshaalloh boshlarmiz. Bugun bizning endi mana yildag'icha 2023-yildan hojini natija yasov. Shunga ko'ra bugun Onda endi birida o'tirishlar bizning 23-yilni hoj qiluvchilar da bor, 22da qilganlar da bor. Shulay endi mana 19da, 18da hoj qiluvchilar da bor, chunki 20-21-yillarda bizning hoj bo'lmadi. Shulay bet ham shulay endi umra qiluvchilarda bizning bugun birida shunga Allohning rahmati bo'lsin har birigizga shaqiruni qabul etib kelganingiz uchun ham endi eng ko'p bizning bunda kelgan qonaqlar deb aytamiz. Ol endi Qozondan mana o'zi bizning Do'mirta hoj yetakchisi Ranis Hazrat ayya Vahitov, Allohning rahmati bo'lsin. Ham endi shulay aning o'ng qo'li Ildus Hazrat bizning Allohning rahmati bo'lsin. Mana ular Yarag'orani yaqin etib bizni zo'rlab bugun bunda keldilar. Shunga da eng birinchi so'zni endi men biroz natija yasab bizga endi kengash nasihatlarini aytib uchun inshaalloh Ranis Hazratga beraman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, salatu vassalamu rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Barcha alloh-matlarimiz, sanalarimiz bizning tabarqan buyuk Rabbimizga, buyuk Ilohimizga erishsa edi. Endi men sizga eng birinchidan yetkazim kela bizning Kamil Hazratlar bizning o'zining qaynar salamlarini sizga o'zining salamini yo'llab jibardi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo sizga salami, Alloh taolo sizga barakata erishsa edi. Endi alhamdulillah endi bu bizning shunday jiyilishlarimiz shunday endi bir shunday motor ko'rkam traditsiya kira boshladi. Shunday bit endi o'tgan yilda bek shunday ko'p bo'lmasa-da endi bu yilni mana men ko'ram, bunda ko'proq kishi kelgan. Alhamdulillah. Albatta endi bu yilni Cumhuriyatimizga tege koronavirus bo'lgan vaqtdan so'ng agarda endi o'tgan yilni bizning o'sha 810 kishi borib qaytsa, endi mana shu yilni 23-yilda bizga endi 1800 kishi borlik shunga mumkinchilik berildi. Ya'ni koronadan so'ng endi kimning aytdik o'tgan yilni ограничение urusdan aytganda ограничение по возрасту bor edi. Shular endi 65 yoshda ilkan bo'lsa bora olmaylar edi. Ammo lekin endi bu yilni endi shu koronavirus ограничение maskalarda aytdik, yosh ограниченияларga 65 dan ilkan ko'p kishi bordi. Borib qayta oldilar. Ya'ni shu endi izgi yerlarda endi 2 milliondan ortiq hoji Allohdan qo'nog'i bo'lib qayta oldi. Shulay bit. Endi shu bizga 1800 kishi belgach, alhamdulillah endi eng yosh hojiyimiz endi ol bo'ldi 11 yosh, endi eng ilkasi bo'ldi 86 yosh. Bizning osha borgan bu yilning hoji eng yosh hojiyimizga 11 yosh bo'ldi, endi ilkan yoshdagisina bo'lgan 86 yoshdagi hojiyimina. Alhamdulillah bitinsa isan imin aynab qaytdilar. Shu endi biz turishamiz endi hoj qachon azlanu boshlanamiz, qachon hojga azlana boshlaymiz. Mana hoj bitgandan so'ng mana biz qaytdik, bitdi. Ammo lekin endi biz mana hozir endi aytdik, mana bizning avgust oyida endi gruppalar umraga keta boshladi. Hoj bitiga biz umrani boshlab jibaramiz. Ham endi shulay parallel ravishda bizning hojga azlanamiz da bora. Alhamdulillah endi bu yilni bizning 4 programma taqdim etganlik, bizning 4 program bo'ldi.
Инде иң арзаны инде без аны һәр вакыт әйтәбез, тек комбинированный маршрут әйтәбез инде ул инде 4,5 доллардан башлады инде. Инде иң кыйбаты инде ул безнең VIP программа булды. Инде VIP программа инде алар сәгатьтә яшәделәр. Инде алар инде 11,600 иде. Менә шуның өчен монда төрле программалар инде кемгәдер ризык кертелгән кирәк, кемгәдер кирәкми, кемдер корбан үзе чала, кемдер корбаны кирәкми, кемгәдер автобус белән бара кызык. Шулай бит инде кемгәдер инде автобуста бара кыйнырак, кызык та түгелләр ул. Инде планлаштыра самолет белән очарга. Инде әлбәттә елдан ел карасагыз, инде бу көннәрдә менә шулай инде теге долларның бәясе дә аның нәрсә ул инде үсеп тора. Доллар да үзгәрми, әмма ләкин менә шу безнең акча карата аның нәрсәсе бәясе, хаҗның бәясе артып тора менә. Әлбәттә инде хаҗга әйтик менә кешенең акчасы булса да, хаҗга менә кешенең акчасы булса да, менә без күп күрәбез, күп менә очракта кешенең теге мөмкинчелек булса, үзе дә барала, тагын 10 кешене җибарала. Әмма ләкин анда шушы изге җиргә Аллаһ Тәала теләмәсә, ул кеше анда бара алмый. Менә шундый инде әйтик, менә инде чирләп китә, авырып китә, шунда эшләр килеп чыга. Һәм инде Аллаһ Тәала теләмәсә, инде син Аллаһтан кунагы булып кайта алмыйсың. Шунда барган кеше нинди кеше дип әйтә? Шунда барган кешегә әйтәләр дайфур рахман диләр. Шунда барган кешегә нәрсә диләр? Аллаһ Тәаланың кунагы диләр. Шулай бит, кемнән дә була, инде без бөтенебез Аллаһ Тәаланың кунагы булып кайтабыз менә. Һәм инде Расулыбызның пәйгамбәр шундый бер хадисында әйтә, кемдә кем хаҗ кылды, һәм инде хаҗ кылганда начар сүз сөйләмәде, начар гамәл кылмады ди, һәм аның хаҗы кабул булса, ул шуның өчен шулай итеп чистарып кайта, яңа туган бала шикелле булачак. Яңа туган бала шикелле менә. Инде шунда менә барган кешеләр инде яңа туган бала шикелле чистарынып, пакланып кайталар. Һәм әлбәттә инде менә без күбебез шунда булгач, Кабатулларына әйләнгәндә сез күрәсез. Бөтен кеше нәрсә? Бөтен кеше ак киемнән, шулай бит. Ак киемнән. Бөтен кеше ак киемнән әйлән бириләр. Бу нәрсәне күрсәтә, нәрсәне безгә искә төшерә. Беләсезме? Әйе, кыямәтнең бер галәмәтен безгә искә төшерә. Менә инде бөтенебез без Аллаһ Тәаланың тигез. Кем булсаң да, нинди булсаң да, син ди вазифада булсаң да, син кем булсаң да, инде бөтенебез инде шушы ак кием кигәч, бер нәрсә Аллаһ Тәаланың каршында без бөтенебез тигез. Тигез, бездә аерма юк. Шуның өчен инде анда инде карасагыз, бөтен кеше шушы җиргә бара, тырыша. Инде безнең инде менә күп кеше әйтә бит инде менә ничек аны сыйфатландырып була. Кем анда бармаган, аны сүз белән аңлатып булмый. Шулай бит инде аны нәрсә кирәк? Бер тапкыр күреп, шунда булып кайтырга кирәк. Һәм шунда барып кайткан кеше аның йөрәгенең бер өлеше шунда кала. Шулай бит инде менә сарасагыз, менә кеше кая булса ял итеп кайтса, улай әйтер иде, юк, анда барасы килми дип, шулай бит инде. Анда кайтмасын дип. Без аңлыйбыз инде монда бу сәфәр, әйтик, бу изге сәфәр дип әйтик, бер гади сәфәр түгел бит инде. Кеше әзерләнә, кемдер малын җыя, кемдер 2-3 ел малын җыя, шулай бит инде, кемдер 5 ел, кемдер 10 ел үзенең малын җыя, шунда барыр өчен, шулай бит. Инде шунда барып кайтыр өчен. Әлбәттә инде синең сәламәтлегең булмаса, син авыру килеш булсаң, яки башка синең шундый ограничениялар булса, син бара алмыйсың бит. Бара алмыйсың менә. Шуның өчен дә Аллаһ Тәала кешегә мөмкинчелек биргәч, бу шундый форсат биргәч, аны файдаланып калырга кирәк. Менә күп кешегә без әйтәйдек, әйдә менә хаҗга бар, әйдә гомрәгә бар. Кеше калдыра иде, шулай бит менә. Калдыра иде. Менә хәтта менә корона алдыннан, коронавирус булу алдыннан менә Радиф хәзрәт февральдә чыккан иде гомрәгә. Шулай бит, аларның гомрә башланды Мәдинәдән, шулай бит хәзрәт, сезнең 24 февраль. Аларның башланды Мәдинәдән, менә Мәдинәдән, Мәккәдән түгел.
Әгәр дә Асыл Мәккәдән башланды. Инде Радиф хәзрәт Мәдинәдән теләгән иде, әмма без очышларны Мәккәгә ясаган идек. Монда инде Мәдинәдән килгән кешеләрне Мәккәгә кертми башладылар. Беләсезме, 2-3 көн үтте, кертми башладылар менә. Монда бөтен нәрсәдә бу дөньяда, бу җир йөзендә бар шундый бер хикмәт. Инде күрәсезме, һәр теге кайбер тәсеңә уңайсыз булса да, инде Аллаһ Тәгалә шушы әйтик гамәлне ул нәрсә уңайлыкка җибәрә. Ягъни кайбер әйберләрне без күрмибез, нәрсәдә бар аның хикмәте, тирән әйтик шундый бер мәгънәләре бар. Күп кеше әйтик менә барага планлаштырганнар иде. Кемдер әйтте 20 елны барам дип, кемдер әйтте 20 соңрак барам дип. Әмма ләкин без менә белмибез, менә коронавирус сәбәпле инде 2 ел нәрсә кеше хаҗга бара алмады менә. Күрәсезме? Шуның өчен дә бу әйтик форсатлар, бу әйтик шундый мөмкинчелекләр менә барырга булганда, менә инде бу елны сезнең районнан 60тан артык хаҗи булып кайтты. Менә Кукмарадан сезнең менә инде бу шундый әйтик передовой район менә әлхәмдүлилләһ монда Радиф хәзрәт оештырып, инде абыстайлар белән бергә шулай туплап, әйтик, бу тоже бик зур эш, кешене җыеп китерүдә һәм дә инде менә шушы документларын ясау. Инде әгәр дә карасагыз, инде виза ясаган вакытта, әйтик, әгәр дә визаның теге саны дөрес булмаса, анда паспортта аның саннары бар, аның исемнәре бар. Әгәр дә хата булса, шулай бит инде кешенең визасы дөрес чыкмаса, дөрес булмаса, шулай бит кешене кертмиләр бит. Или кертәләрме? Кертмиләр менә. Беләсең, шуның өчен менә бу сезгә бар өчен, шулай барып әйләнеп кайтыр өчен безнең офисда зур өлеш кертә менә. Менә инде безнең егетләр, әйтик, кичкә хәллә, төнгә хәлләр шушы һәр фотографиян кертеп, һәр паспортны кертеп, ул бик шундый зур вакыт ала. Кертүе дә, ясауы да, һәм инде ул теге бер кыска вакытта ясап өлгерә кирәк. Инде шулай инде сезнең туплап җибәрергә кирәк. Шулай бит инде. Инде шул бер көннән инде әйтик, самолетта барырга мөмкин, шул көн уканда әйтик, кайдыр группа Мәккәгә килә, кайсы группа Мәдинәгә килә, кайсы группа автобус белән килә. Шулай бит берничә маршрут белән кешеләр, хаҗилар киләр, кемдер Мәккәгә килә, кемдер Мәдинәгә килә. Әлхәмдүлилләһ, күп өлеш менә егетләр, кемнәр менә ярдәм итәләр, кем каршы алалар, кем урнаштыралар. Инде Аллаһ Тәгалә инде шушы егетләрдән дә, барыбыздан да разый булсын. Инде безнең бер максат, без инде эшлибез бер максат өчен, сез менә риза булсын һәм Аллаһ Тәгалә безнең гамәлебездән риза булсын өчен. Шулай бит инде бу чөнки шундый изге гамәл, инде без бөтенебез җәннәткә керәсебез килә, шулай бит инде. Бөтенебез җәннәткә керәсе килә. Без инде шушы ихлас күңелдән сезнең хаҗларыгыз кабул булсын өчен. Әлбәттә, күп очракта менә без теге мактанып дип әйтмибез. Но безнең әйтмичә дә калып булмый. Безнең менә хәзрәтләребез, алар бөтенсе менә или мәдрәсәдә укыталар, или мәдрәсәне тәмамлап алар имам булып, мөхтәсиб булып, һәм инде шундый әйтик, дини гыйлем белән бәйләнгән эштә эшләгән кешеләр. Гади генә теге җитәкчеләр түгел. Инде чөнки соңгы вакытта кем булса да, кем җыйса да, аңа белән ияреп китәләр. Шулай инде. Ул хәзрәтме, хәзрәт түгелме, гыйлеме бармы, юкмы, нинди гамәл үтиләр, үтәми китәләр. Но әмма ләкин инде әлбәттә әйтеп киттек бит, кеше менә туплый, акчасын җыя. Шулай бит инде. Инде син җыгач бит инде әйтик 5 елмы, 10 елмы җыйдың. Һәм инде әлбәттә дөрес, камил рәвештә үтер өчен кирәк кемдер хәзрәт менә. Хәзрәт күрсәтеп, аңлатып бирә. Шулай бит чөнки бар әйтик хаталар, әйтик, кая син кылсаң, бармасаң, шулай син хаҗи нәрсә камил рәвештә булмаска мөмкин менә. Беләсезме шуны? Шуның өчен дә кирәк менә бик игътибарлы булырга. Инде барганда да сайларга кирәк, карарга кирәк, кем белән барасыз, ничек барасыз, теге менә бәясе нинди, кайберакта менә була шундый әйтик 5-10 меңгә аермасы була бәядән, кешеләр шунда җигерәләр. Шул компанияга барырга, актыкта ул компанияларны алып бармый да, алар калалар менә. Шуның өчен менә
бик менә шундый әйтик сайлаганда да, барганда да шулай бик игътибарлы булырга кирәк. Менә инде без сөйлибез инде, вакыт барыбыз сөйлибез инде. Менә инде әлбәттә әйтәсем килә, менә Радиф хәзрәткә шул Аллаһтан рәхмәтен белдерәбез. Менә шулай инде ел дәвамында инде әйтик гомрәгә беренче тапкыр барды, хаҗга инде. Абу Ханифа белсәгез, ул инде 40 тапкыр хаҗ кылган менә. Инде Радиф хәзрәте шулай инде бәлки туктамыйча шулай Абу Ханиф хәзрәтнең сөннәтен үтәп 40 тапкыр хаҗга барса, безнең бар бәлки беләсем юк, мин бер хәзрәт инде, ул инде хаҗга ел сайын йөри. Теге сәбәп булса да, булмаса да җитәкче булып, аягын да сытырса, хәле начар булса, ул бар җитәкче булып, менә шулай хаҗга бара йөри менә. Шуның өчен менә инде хәзрәт белән күргәч шулай әйтә инде, бу хәзрәт инде Абу Ханифаның сөннәтен үти. Менә шуның өчен инде менә кирәк йөрергә, әлбәттә инде менә ул хаҗ ул теге 5нче багана. Инде әгәр дә менә теге иман китерү булса, намаз уку көн сайын укысагыз, ураза елга бер тапкыр тотсагыз, хаҗ инде кешенең гомерендә бер тапкыр менә. Шуның өчен бик игътибарлы булу кирәк. Менә җитәкчене сайлаганда уйлап сайларга кирәк. Кайсы җитәкчедән барга телисез. Бераз булса да белешергә кирәк. Кая укыган, нинди гыйлеме бармы, юкмы? Дөрес итеп гыйбадәт үтәләсезме, үтәлмисезме? Чөнки бар әйтик күп вакытларда менә без инде казыйлар аларга күп сорау килә хаҗ турында. Хаҗ турында килгәч, без менә моны үтәмәдек. Безнең җитәкче менә монда алып бармады ди. Шулай бит инде, ул бит инде алып бармагач синең хаҗың камил түгел. Сен ул бармаган, таваф ифада кылмаган әйтик мәсәлән, башка гамәлләр кылмаган. Ягъни синең хаҗың камил рәвештә күп нәрсә гамәл кылмаган. Шулай бит инде. Шуның өчен менә бик кирәк шундый игътибар итәргә, шулар белән планлаштырырга, менә хаҗга бару алдыннан менә кирәк план төзергә. Кайчан барга телисең, ният куярга. Әлбәттә безнең динебездә ният шундый бик зур урын ала. Инде кемдер әйтә диннең ярты өлеше, кемдер әйтә диннең 3нче өлеше. Шуның өчен кирәк менә ният кылырга. Менә хәтта күп кеше без инде кая барсак та әйтәбез, нәрсәдән башларга дигәч, без паспорт яса дибез. Кеше шулай җыклап йөри дә, анысы теге вакыт калгач хаҗ алдыннан паспорты юк. Паспортын ясамадылар. Үткән елны игътибар итсәгез, январь аеннан майга кадәр паспортын ясамадылар. 10 еллык паспорты. Ул булмады. Булды 5 еллык. 5 еллык паспорт белән хаҗ кылырга рөхсәт юк иде әле. Хат килде. Инде 5 еллык на паспорт белән рөхсәт итсеннәр өчен инде шулай күп эш кертелде. Шушы паспорт белән хаҗга барыр өчен. Һәм инде в виде исключения үткән елны шушы 5 еллык паспорт белән хаҗ кылырга рөхсәт ителде. Шуның өчен менә бу елны менә кем планлаштыра барырга, иң беренче паспорт ясатып куйгыз, ул бит инде ашыра сорамый сездән. Сен ясатып куйгыз, сездә булсын ул. Шулай бит инде менә үзе дә белмисез, бәлки сезнең акчагыз бүген юк, иртәгә булыр. Шулай бит инде, аны белеп булмый. Инде менә хәзрәт әйткәнчә, Аллаһ Тәгалә бай ди, Аллаһтан сорарга кирәк ди менә. Шуның өчен менә Аллаһ Тәгаләне сорарга кирәк. Аллаһ Тәгалә безгә шундый мөмкинчелекләр бирсен барырга. Шулай бит инде. Кемнәр хаҗда булып кайтканнар, Аллаһ Тәгалә кабул кылсын хаҗларыбызны. Шулай бит инде безнең бер максат Аллаһ Тәгалә якынаю, безнең чистарынып, пакланып кайту. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безнең инде шушы үткән хаҗларыбызны кабул кылсын. Шулай бит инде. Кемнәр бармаган, шунда утыручыларга Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен нәрсә барырга. Сентябрь аеннан инде без планлаштырабыз. Инде хаҗга кемнәр барырга тели, инде итекне киләсе елга. Әйткәнчә инде менә без документларны принимать та башлыйбыз сентябрь аеннан. Кемнең бар, әйтик, теләге барырга, киләсе елга иншалла, бәлки сезнең туганнарыз бармаклы, якын кешеләр бармаклы. Инде менә шундый әйтик форсат булачак иншалла сентябрь аеннан. Кемнәр менә барырга тели гомрәгә, шулай бит инде. Менә инде гомрә безнең харатна сайын. Кемнәр менә бар теләге менә бүген безнең бер группа китте, обедтан соң очып киттеләр инде, әлхәмдүлилlah. Алар инде бүген кич Мәдинәгә барып җитәләр иншалла. Шуның өчен менә шундый бар менә кем теләкләре менә безнең менә хәзер китте 9 августта китәләр, һәм инде менә 16
августтан аса сентябрьнан да харатына сайын менә шуның өчен бар төрле программалар бар. Инде шушы эконом программадан әйтик менә бүгенге көндә Казаннан очу китү белән 134 мең менә кемнең барасы килә, теләге бар шундый. Инде мондый шундый мөмкинчелекләр бар. Инде кемнәр тели Мәскәүдән дә бар, кем тели Казаннан да бар инде. Ну безгә инде уңайлырак, якынрак Казаннан шулай бит инде. Инде Казанга кайтып китсәң дә, Казаннан китсәң дә, инде бөтен безгә нәрсә ул якын шулай бит инде. Инде шуның өчен менә кемнәр Радиф хәзрәт үзе соңрак барам ди, ул октябрь айында бара. Кемнәр тели Радиф хәзрәт белән барыгыз, иншалла. Инде шундый мөмкинчелек булганда, инде барга кирәк, шушы изге урыннарын күрергә кирәк. Инде үзе шунда барып намаз укуда без беләбез, инде ул 100 мең арта. Әгәр шушы җилләрдә кеше гынах гамәл кылса, начар сүз әйтсә, шулай инде начар гамәлдә кушыла, изге гамәлдә арта. Инде Аллаһ Тәгалә инде вакыт әйтәсе килә, безгә насыйп итсен шушы изге урыннарга барырга. Инде Аллаһ Тәгалә мәхрүм кылмасын шушы урыннардан безне. Инде шуларга шушы урыннарга барып, шунда баш иеп, сәҗдә кылып, инде таваф кылып, инде Аллаһ Тәгалә да якын булырга насыйп булсын. Инде игътибар өчен рәхмәт. Инде шулай менә һәр вакыт сезгә киләбез. Әлхәмдүлилләһ бик инде кайчан чакырсагыз да без инде әлхәмдүлилләһ киләбез. Радиф хәзрәт безне килеп чакырып тора. Инде шулай безгә киләсе елларда да безгә шулай күрешергә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә безнең гомерләребезне озын кылсын. Шулай бит инде. Инде кем бармаган, кем барырга тели, Аллаһ Тәгалә инде безгә шундый форсатларны бирсен иншалла. Сезгә игътибар өчен рәхмәт. Ассаламу алейкум ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатух. Аллаһның рәхмәте булсын. Рәис хәзрәткә менә теге кызыклы хәлен оныттым әле, искә төшкәч сразу сөйләтәбез. Ям Аллаһ бирсә, бер кызыклы хәл дигән иде. Шуңа намазда инде теге бер кат минем дә күңелгә Мәккәләрдә төште. Шуңа сезнең белән намаз укыгангамы, инде Аллаһның рәхмәте булсын. Җәмәгать менә безнең хаҗга бару, кайту дигәндә, безнең инде монда залда утыручы күбегез бу ел хаҗга барганнар. Шулай бит, Аллаһка шөкер. Менә арадан безнең инде хаҗиларыбыз, хаҗияларыбыз кемнәр хаҗ турында үзләренең фикерләрен әйтергә телиләр, инде нәрсәдер үзләренең фикерләрен уртаклашырга телиләр. Безнең бу ел Аллаһка шөкер менә Рәис хәзрәт инде әйтеп үтте, 60-тан артык кеше үзебезнең шушы Думарта хаҗ компаниясе белән хаҗ кыла алды. Һәм без бик сөендек, безнең бу ел президентыбыз Аллаһка шөкер игътибар итте. Менә никадәр авыр, никадәр хәсрәтле хәзерге көндә безнең Украинада булган хәлләр, шушында Украинада үзләренең газиз малайларын, ирләрен югалткан безнең инде ватандашларыбызга игътибарын бирде һәм Аллаһка шөкер менә аларга хаҗ бүләк итте. Бу бик зур сөенеч булды безнең өчен. Инде Аллаһның рәхмәте булсын җитәкчелегебезгә шулай игътибар иткән өчен. Нәрсә генә әйтсәк тә, әлбәттә без ул егетләрне кайтара алмыйбыз, ләкин без алар өчен дуга кылабыз. Без алар өчен һәр вакыт Аллаһтан җәннәт сорыйбыз. Иншалла Аллаһ Тәгалә урыннарын җәннәттә кылсын. Шулай бит. Иншалла әниләренә, хәләл җефетләренә, туганнарына, якыннарына, әтиләренә һәрберсенә Аллаһ сабырлыгын бирсен. Чөнки бу авыр хәсрәт, монда инде бик нык сабырлык кирәк, шулай бит. Һәм безнең инде шушы группаны дип әйтәм, тәрбияләгән, аларга намазларны өйрәтеп, аларны инде Аллаһка шөкер шушы ничә көн дәвамында тәрбия кылган үзебезнең мәдрәсә мөгаллимәсе, үзебезнең абыстайыбыз, менә Гөлфия абыстай, шулай ук аңа шушы әниләр, шушы хаҗга баручы безнең хәрби хәрәкәттә вафат булган егетләребезнең әниләре президентка хат язып, шулай Аллаһка шөкер аңа да инде бу ел хаҗга бару насыйп булды. Шуңа күрә Гөлфия абыстай, беренче сүз сезгә рәхим итегез шуннан. Барлык әлемнәрне юктан бар кылучы һәм бер туктаусыз тәрбияләп торучы Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә сәлам мактауларыбыз һәм безгә үзенең сөннәте белән җәннәткә юлны күрсәтүче Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Бүгенге очрашуларыбыздан файдалы гыйлемнәр алырга насыйп булсын иде. Мөхтәрәм җәмәгать, менә без зур очрашуда, әлхәмдүлиллаһ, зур сәфәрләрдә булып кайттык. Һәм инде мин бүген сүз әйтмәсәм, әз генә булса да дөрес булмас дип уйлыйм. Шуның өчен минем рәхмәтләрем бик зур. Иң улуг рәхмәтләремне әйтәсем килә Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә. Һәм дә
Улуг рәхмәтләрнемнең икенчесен әйтәсем килә. Шушы авыр вакытларында малайларын, ирләрен югалткан апалар, абыйларның хәленә кереп, хаҗ путевкасы бүләк иткән үзебезнең президентыбызга рәхмәтебезне әйтәсем килә. Һәм дә шушыларга кушып, миңа путевка биргән президентыбызга рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм дә үзебезнең районыбызның башлыгы Сергей Дмитриевичка әйтәсем килә, Азат Харисовичка, Айгөл Масхудовнага күңел түрләремнән чыккан ихлас рәхмәтләремне белдерәсем килә. Һәм дә икенчедән улуг рәхмәтләремне белдерәсем килә. Минем белән бергә хаҗда булучы абый-апаларга. Аларның хаҗга барулары билгеле булуга 4 айга якын Рудник мәчетендә гыйлем алдык. Бер гаиләгә әйләндек. Кайгыларны уртаклаштык. Аларның ни дәрәҗәдә Аллаһка якынаюлары хаҗ сәфәрендә күренде. Алар шул кадәр тырышып, барлык гамәлләрне башкардылар. Ничә мәртәбә сәфәрдә булып, бу улуг сәфәрдә булып, 14 тапкыр гомра кылган кешене минем күргәнем юк иде. Алар бөтенесе дип әйтерлек 14 кешегә гомра кылдылар. Бу искитмәле. Нәфил намазларында иң күп башкаручылар алар иде. Төрле төбәкләрдән җыелучы 3 группа арасында намазны түгел, Раббена дугасын белмәүчеләр дә бар иде. Әлхәмдүлиллаһ, алар белән дә эшләргә туры килде. Бу Аллаһның бер хикмәтедер. Бу апа-абыйларга шиксез рәхмәтемне белдерәм. Хаҗларыгыз кабул булсын, Раббыбыз Аллаһ сабыр итүчеләр дәрәҗәсен бирсен. Шулай ук улуг рәхмәтләремне ирештерәсем килә. Думырты хаҗ җитәкчесе Ранис хәзрәткә һәм аның күренмичә хезмәт итүче армиясенә. Бу елгы хаҗ башка елларныкыннан күпкә аерылып тора. Сәфәребез Казан аэропортында башланды. Безне аэропортта Думырты хаҗ җегетләре каршы алдылар. Матур теләкләрен теләп, безне самолетка утыртып җибәрделәр. Самолеттан төшкәч, кабат безнекеләр, ягъни Думырты хаҗ җегетләре безне каршы алды. Авыр сумкаларыбызны кулларыбызга да тидермичә, алар автобуска урнаштырдылар. Мәккәдә гостиницага кирергә җыенабыз. Автобус туктады. Һәм күзем төште. Кызыл ковер җәелгән. Автобустан гостиницаның ишек төбенә кадәр кызыл ковер җәелгән. Һәм шушында безнең апаларыбыз төшүгә аларның өсләренә роза чәчәкләренең лепестокларын, таж яфракларын куйдылар. Бу искитмәле хөрмәт иде. Һәм шулай ук яхшы гостиницага урнаштык. Шведский стол дип әйтергә кирәк, шведлар өстәле. Ни телисең шуны ашарга була иде. Сабыр, тәҗрибәле, тирән белемле җитәкчеләр бирделәр безгә. Табиблар искитмәле. Көн сайын расписание буенча төзелгән тирән мәгънәле вәгазьләр, Коръән дәресләре, экскурсияләр, минадагы тәртиплелек. Әгәр дә без элегрәк барган кешеләр булса, сез игътибар иткәнсездер. Автобус соңрак калып килсә, без кайгыра идек. Бер палаткага бер группа кирип бетә алмаска мөмкин иде. Бу тапкыр безнең шушы Ранис хәзрәтнең җегетләре, Илдус хәзрәтләр бөтенесе алдан килеп, кайсы палаткага, кайсы хәзрәтнең кешеләре керә, ничә хатын-кыз, ир-атлар аерым палаткада бөтенесе билгеле иде. Алар безне кулларыбыздан җитәкләп диярлек, сумкаларыбызны күтәреп, шушы палаткаларга урнаштырдылар. Көндәлек ашатудан тыш, тәүлекнең кайсы вакытында телисең, чәй, кофе әзер. Барып кына эш иренмә. Гарәфәдәге тәртиплелек, иң яхшы палаткалар безгә бирелде. Мөздәлифәдә өстәп бирелгән матраслардан тыш, безгә төреп куелган кызыл коверлар бирделәр. Без башта кызыл коверларны түшәдек, аның өстенә бирелгән матрасларны җәеп йокладык. Бу искитмәле төн булды, бу иң рәхәт йокы булгандыр. Субханаллаһ. Аллаһның рәхмәтләре булсын.
Думырты хаж тарафыннан оештырылган корбан ашы, мул өстәлләр белән. Сонап бетергесез, самолет белән Казанга кайтып төшкәч, һәрберебезгә бүләк әзерләп каршы алучы, кабат шушы думырты хаж егетләре искитмәле. Бу гамәлләрнең һәрберсенең артында Ранис хәзрәтебез тора. Ранис хәзрәт сезгә, шулай ук күренмичә хезмәт итүче армиягызга Аллаһның шиксез рәхмәтләре булсын. Эшләрегез уң, дәрәҗәгез югары булсын. Сезгә сәламәтлек белән булган малларыгызның куанычын күреп, тизлектә яшәргә язсын. Алга таба да бергә халкыбызга армый талмый хезмәт итәргә, мөмкинлекләре җитеп хаж гамәлен кылырга ниятләгән мөселман кардәшләребезгә ярдәм итәргә Раббыбыз насыйп итсен. Шулай ук шиксез рәхмәтләремне ирештерәсем килә Рәдиф хәзрәтебезгә. Без аерым группаларда булсак та, ул һәр даим безнең хәлләрне белеп торды. Аллаһның рәхмәтләре булсын аңа. Аңа да зур уңышлар, ике дөнья бәхетенә ирештерүче гамәлләр кылып, игелектә, изгелектә яшәргә насыйп булсын. Аллаһның рәхмәте булсын. Һәм шулай ук шушы СВО программасы буенча барган Гөлзиягә сүзне бирер идем. Иң беренче шул рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Иң алдан башлыйк ДМРТ коллективына, организаторларына һәм безнең Кукмара район администрациясына безне барыбызны барлап җибәргәненә, барлап җибәрделәр барыбызны да, һәм безгә белем биргән хәзрәтләргә, абыстайларга рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм инде каршы алулар турында, анда яшәү турында Гөлфия абыстай әйтте. Бар нәрсәдә на высшем уровне булды. Без бик шатландык. Безнең күңелләр, без бит инде борчулы хәлдә. Ул безгә ниндидер юаныч булды. Һәм анда барабыз дип, туганнар белгәч, бетән кешеләр белгәч, алар гел ни дип әйтәләр иде. Аллаһ Тәгалә сиңа көч бирсен, хаҗны кылып кайтырга дип. Мин аптырый идем. Сау сәламәт булган кешегә, әле карт булмаган кешегә, шуның хәле авыр гамәл түгелдер инде ул дип уйлый идем. Но без килеп төштек ул көнне, кичкә безнең хәзрәтебез алып чыгып китте гомрә кылырга. Без йөреп кайттык, әлхәмдүлилләх. Кайткач безнең бүлмәдәшебез сорады, ничек хәлләр дигәч, мин аңа әйттем, иртә белән генә сөйләшик, пожалуйста, дидем. Потому что онда действительно менә кем әйтә, Аллаһ Тәгалә сиңа көч бирсен, көч-куәт бирсен дип, ул чыннан да аны дөрес итеп аңларга кирәк. Онда действительно көч-куәт кирәк. Һәм акыл белән барысын аңларга кирәк. Һәм онда безне Аллаһ Тәгалә күп кеше белән таныштыра, күп кешене без күрәбез, күп кешене беләбез, күп кеше белән уралашабыз. Һәрбер кеше үзенең поведениесе белән безгә ниндидер үзенең ниен күрсәтә, тормышка карашын күрсәтә, нык булырга, авыр булса да әзрәк елмаебрак йөрергә, шундый менә ниләр кешеләр белән очраштык инде. Аннары соң авыр булганда нык булырга күп кеше белән очраштык. Һәм инде нәрсә дип әйтәсем килде минем. Анда булганда ул җиңеллекне, ул рәхәтлекне тоеп, менә хәзер без монда кайттык бит инде. Без аны онытмыйча, иң беренче менә бу материалный тормышны алып отып, менә шул рәхәттә яшәргә, эйфорияда дип әйтим соң инде яшәргә насип булсын инде. Һәм анда белгән, анда аңлаган дини белемнәрне гади тормышта кулланырга. Без бардык, рәхмәт, за возможность такую, бик зур рәхмәт барыгызга да. Минем шундый теләгем, кем бармаганы, кемнең ниятләре бар, барып кайтырга, Аллаһ Тәгалә аларга көч-куәт бирсен һәм аларга шундый возможность бирсен, алар барсыннар, кайтсыннар. Кем барган инде, анда белгән белемнәр белән шушы тормышта яшәргә насип булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Җәмәгать, Аллаһның рәхмәте булсын. Менә
Әлбәттә, һәрберегезнең үз уй кичерешләрен, фикерләрен сөйлисегез килә, җиткерәсегез килә, ирештерәсегез килә. Мин аңлыйм шулай бит. Әлбәттә, монда күңел дә тула, хисләр дә ташкыны бардыр инде, ләкин нәрсә генә булмасын, менә бу хаҗ сәфәре, ул менә Айрат хәзрәт тә бик дөрес әйтте, ул тәгә нияткә карап, җитәкчегә карап, шулай бит, менә җитәкчеләр, аннары юлдашлар, иптәшләр яхшы булуга карап, әлбәттә, һәрберебезгә яхшы җитәкче, менә Райнис хәзрәт бик дөрес әйтте, шулай бит, һәрберебезнең җитәкче яхшы, шуңа күрә миңа шалтыраталар да кайвакыт сорыйлар, бу җитәкче яхшымы диләр. Әйтәм, үзең яхшымысың син? Үзең яхшы булсаң, җитәкчең әйбәт була. Әгәр дә син яхшы булсаң, җитәкчең әйбәт. Менә бөтен нәрсә шуннан тора, яхшымы? Әгәр дә кеше әйбәт икән, җитәкче әйбәт. Миңа да кайвакыт киләләр дә, әле гомрәгә чыгып китмәгән яки хаҗга, "Вот, хәзрәт, сез әйбәт" дип әйттеләр. Ахыры хәерле булсын димен. Нәрсә булса да ахыры хәерле булсын. Чөнки хаҗ дәвамында әле нәрсә булып бетәсен без белмибез, шулай бит. Шуңа да Аллаһның рәхмәте булсын. Менә мин инде берничә мәртәбә бергә хаҗ һәм гомрә кылган үземнең сәфәрдәшләрем дип әйтәм инде, ул безнең Күкшелдән Рауил апа бар, шулай бит, алар парлап инде гомрә дә кылдылар, хаҗ да кылдылар. Шуңа күрә берничә сүз сезгә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز دين قرداشلارım Assalamu alaikum. Birge hoşlarda yürüp qaytkan gruppadaşlarım. Elhamdülillah, Rabbimiz Allah bizge şunday zor mümkünçilik berdi. Biz indi hoşga Radif Hazret bir neçə gənə söz aytadi, ol menga 15-20 minutluk nutuk hazırlarga qoşdu. Üze. Az gənə şuna görə köbrək bolsa aşulanmazsız. Biz indi bu hoş səfərine, şuşu mədrəsəgə oqırğa kirgəndən berilə jiyinabız 2020 yılda төлеген оқшаларны кире оларға туры келді. Біз ул вакытта Форыз хаҗга бара алмыйча калдык. Аннары инде 2 ел шушы корона белән чыгып булмады бит инде. Иптәшем белән ниятләдек Форыз гомрә хаҗга Радиф хәзрәтләр белән Шаллыдан Инсаф хәзрәт белән йөреп кайттык. Һәм шул вакыттан инде иптәшем әнисе ничек итсәк итик Форыз хаҗга тырышырга кирәк. Менә ният, шушы бер җөмлә, шушы бер ният. Әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһ. Раббыбыз Аллаһка шиксез шөкерләребез, шиксез рәхмәтләребез. Әлхәмдүлиллаһ, без аны үтәп кайттык. Барчабызның, мондагыларның гына түгел, бөтен менә шул Мәккәдә хаҗ кылып йөргән барлык мөселманнарның үтәгән хаҗлары кабул булсын, Раббым. Я Раббым, барлык үтәгән ниләребез, гомрәләребез андагы Гарәфәдә теләгән бүтән дугаларыбыз, Мөздәлифәдә җыелышып теләгән теләкләребез, һәр барчасы кабуллардан булсын. Я Раббым, хәзер инде мин китәм нидән Кагъбатулла автобустан төшәсең, Әл-Хәрам мәчетенә якынаясың. Хәзрәтләр әйтмешли, йөрәк авызга менеп утыра бит җәмәгать. Кагъбатулланы күрәсең, күздән үзеннән үзе яшьләр ага. Кагъбатулла тирәсендә таваф кылып йөрисең, шул Кагъбатуллага һаман ишкәрәк керәсе, якынрак киләсе, шуны тутып карыйсы килә. Берсендә бер үзем чыгып киттем, иптәшләрем мәзрәгә авырып торалар иде, төнле йөрдем инде мин. Мәчеткә бер үзем чыгып киттем дә, иң эшкә кирдем. Ябышканнар, африканецлар, сыланганнар, үбәләр, стенаны ябышканнар, китмичә шунда җылый теләкләрен теләп торалар. Шулар аша үрелә, сыпыра мин дә таваф кылып чыктым, шушы Кагъбатулла тирәли. Онда аның рәхәтлек, аның йөрәккә менә тәэсирен әйтеп сүзләр белән генә әйтеп аңлатып булмый. Син Раббым Аллаһ Тәгаләнең үзе белән менә сөйләшкән кебек, бүтән теләкләреңне токмаклый күзеңнән мөлдер яшь агып, менә шулай итеп йөрисең. Әле бит аның җитмәсә әҗр савабы да ни кадәрле күп дип менә кабатлап әйттеләр. Рүзилә бустай да әйтеп китте. Безгә инде хаҗда вакытта бер таваф кылган 70 кул азат иткән әҗр савапларын бирермен дип әйткән дейме.
Инде ул саубуллашу тавафына баргач, ул Кәгъбәтуллага кайрылып корый име? Яңадан шушында килеп, күреп, яңадан шушы синең каршыңда башыбызны сәҗдәгә ияргә насыйп булса ярар иде дип теләкләр тели саубуллашып кайтып киттек. Без генә түгел, аны һәммә кеше шулай эшлидер дип уйлыйм инде мин. Аннары менә йөрисең, кызлар белән сөйләшеп йөрибез. Менә мәхшәр мәйданы шушыдыр. Күз алдыгызга китереп карагыз, Раниф хәзрәт әйтте бит, 3 миллионнан артык кеше. Шушы бер сутка әйләнәсендә ничә тапкыр шушы кешеләрнең һәммәсе Кәгъбәтулла тирәсенә таваф кылырга килә. Бер Лүтсия белән икәү калдык, 2 группа арасында. Моннан чыга 2 метрлы африканецлар, алар ябышканнар бит, менә шушлайтып бер-берсенә, ычкындырмыйлар берсен-берсе. Буяктан килә 2нче группа. Без калдык кысылып Лүтсия белән. Лүтсиягә карыйм, оппак булды бу. Мен әйтәм, бу хәзер мәтәлсә мин моны нишләтәм. Нүжәли мин әйтәм, без бу шушында хәзер кала. Анда бит юлкып торгызып булмый җәмәгать име. Ул миңа караган, күзен булай иткән. Мин үзем нормальный шикелле бит инде, нормальный хис иткән кебек. Рауилә оппак булды, йөрәге тотса моның һәм мин моны нишләтәм дип уйлый икән Лүтсия миңа карап. Хәзер күңелгә килә, Раббым Аллаһ, ярдәмеңне бир. Менә шушы бер җөмлә, бер инәлү һәм безгә Аллаһ Тәгалә шул арада ярдәм җибәрә. Менә минем хәзер дә күз алларымда әле ул сезгә ялган миңа өчен 2 группа бит име? Безнең арттан бер мужик тоже чыгарга бара. Аларның биттеге ак ниләре, монда ни беләк ачык индеме? Үгез шикелле теге у дип үкереп, 2 кулын мөгез шикелле күтәреп куйды да, юл ярып чыгып китте. Без Лүтсия белән аның артыннан йөгерәбез. Менә шул вакытта да Аллаһ Тәгалә менә шул минутта bütün теләкләрең кабул була да тора име. Аннары инде әйтәбез инде. Менә монда бер кеше югаласың икән, 2 кеше син анда үзе бер-береңне эзләп тә йөрмә инде. Лучше ателеңә кайт та, шунда бүлмәңдә көтеп утыр, чөнки анда таба торган түгел. Менә мәхшәр мәйданында әйтәләр бит, ата улны, ана кызны белмәс диеп индеме, менә анда шушылай белә торган түгел. Киттек хәзер Минага. Минада ятабыз. Bütün кеше Аллаһтан Раббыбыз каршысында тип-тигез җәмәгать. Менә безнең кызлар ята. Без күбебез пенсионерлар. Бер пенсионер 72 яшьлек апа янында ята, Шаллыдан килгән бер хатын. Без аның кем икәнен белмибез, ул нәкъ безнең шикелле кеше, ул нәкъ без башкарган гамәлләрне башкара, без ашаганны ашый, без ишкәнне ишә. Без барган җиргә йөри, без барган җирдә юына. Һәм ул килеп булып чыкты кем? Ул Шаллының бик зур профессор, кандидат педагогических наук. Менә минем шикелле гади пенсионер да шунда ук ята, менә шушындый профессор хатында рәттән шушы 50 сантиметрлы матраста һәр кемгә бер төрле урын. Әлхәмдүлилләх, ул гарәфәдә җәмәгать. Онда инде һәр кем үз хәлен үзе белгәндер име. Bütün кеше инәлеп, мөлдер күзеннән яшь агызып, өйлә намазыннан соң акшамга кадәр нинди теләк бар, нинди сорау бар, нинди безнең балаларгамы, үзебезгәме, bütün туганнарга, bütün авылдашларга әйтеп җибәргән bütün кешеләргә, bütün теләкләрне кат теләп, укып, сорап чыкканнан соң, ул Мөздәлифәгә барып, менә Гөлфия абыстай әйткән шикелле условияләр безгә дә бар иде, әлхәмдүлилләх име. Шушы йомшак ковриклары без өстенә сузылып яткач, күңел буш шикелле, җип-җиңел. Bütün эштәге кайгы хәсрәтләр, bütün ниләр юкка чыккан, һәм син Раббым Аллаһ белән сөйләшкәнсең, ул сине ишеткән, иншаллах, әлхәмдүлилләх. Менә шунда ятасың, Рауил апа, син битеңне мендәргә куйдың да, киттең дә диләр. Шул хәтле, әлхәмдүлилләх, 2 сәгать йокы йокладык та, уже инде йокы туеп,
киттек аннары дальше иртәнге намазга әзерләнергә. Әлхәмдүлиллах, мин китәр алдыннан бик сорадым инде. Я Раббым, бир безгә хәерле җитәкче. Я Раббым, бир безгә хәерле группадашлар, бир безгә хәерле юлдашлар, бир безгә хәерле бүлмәдәшләр дип. Әлхәмдүлиллах. Аллаһыма мең шөкерләр. Шул кадәрле акыллы җитәкче белән йөреп кайттык. Әлхәмдүлиллах. Безнең группа шикелле группа бүтән бар микән ул? Шул хәтле менә әлхәмдүлиллах. Менә кемне алып бөтенесе инде берсеннән берсе. Шул хәтле әйбәт. Әлхәмдүлиллах, шушындый группага туры килдем. Әлхәмдүлиллах, бүлмәдәш кызларыма да бик зур рәхмәт. Алар мине бик хөрмәтләп, обыстай урынына йөрттеләр. Менә Сәрия апа башлады да, минем группадагы исемем дә обыстай булды инде. Аллаһның рәхмәтләре яусын. Бик зур рәхмәт шушыны оештыручыларга. Әлхәмдүлиллах, башка теләге булган, ниятендә булган һәр кемгә. Бик күп кешеләр әйтеп җибәрделәр миңа. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә сәлам тапшырырга. Без ул сәламнарны тапшырып кайттык. Әлхәмдүлиллах. Бу юлысы инде баргач гомрәдә кирә алмыйча җылап кайткан идек без җәннәт бакчасына Раудага. Бу юлы Гарәфәдә бик нык сорадык. Әлхәмдүлиллах, керергә насип булды. Мин аптырый торган идем мәчеттә, ниләр иратлар бит тыгызланып басалар име. Ничек итеп алар шушының хәтлегенә җирдә намаз укый микән дип. Шул Раудада менә нәкъ шушының хәтле җирдә 2 рәкәгать 2 нәфил намазы укып чыктым. Сыясың икән ул җәмәгать. Менә шул урынга да. Әлхәмдүлиллах. Һәр барчабызның кылган хаҗлары кабуллардан булсын. Раббым Аллаһ ишетүче, Раббым Аллаһ белүче, безнең белеп эшләгән, белми эшләгән олы һәм кече гынахларыбызны ярлыккаган булып, инде ул бүтән гынахларны бүтән бер кайчанда эшләмичә. Шушында алган менә күңелләребездә булган хисләребезне гомеребез буена дәвам итәргә насип булса иде Раббым. Я Раббым, Рүзилә абыстай әйтмешли, Коръәнне алам да Укыйм да санап карыйм. Тукта әле, бер бит артыграк булдымы дип, артык булырга тиеш диде бит. Шулай итеп укып карыйм. Әлхәмдүлиллах, менә шушы безнең кылган барлык гамәлләребез кабул булсын. Аллаһ ишетә дигәннән тагы менә бер генә вакыйганы әйтеп үтәсем килә. Миңа авыррак булды инде анда әзрәк. Бик каты эссе бит име, 60 градус эссе. Шуңа күрә инде менә яшьләргә вакытындарак барып калырга кирәк. Бик күп яшьләр. Шул кадәрле зур сөенеч, әлхәмдүлиллах. Менә ательдә парлы яшьләр өстәл артында бергәләшеп нитеп утыралар. Мин үзләренә дә әйттем, безнең группада бар иде, кайната белән килгән барган килен. Мин әйтәм, минем димен ишеткән бар иде инде төрле хәлләрне, кайната белә, киленнең хаҗга килгәнен ишеткәнем юк иде әле дидем. Үзләренә дә яшьләр дә күп, парлылар да бик күп. Әлхәмдүлиллах, бу безнең динебезнең югалмасын, безнең ышанычыбыз, өметебез барын күрсәтеп тора име. Аннары шушы минада утырабыз. Мин дүге яратмыйм инде. Анда дүге бит ашарга. Хәзер ашау китерәләр икән диләр. Мәйтәм, кызлар, әзрәк бәрәңге белән берәр димен, фрикадельки булса берничә штук әйбәт булыр инде, мин дә ашарым инде әллә димен. Сезгә ялган миңа чыныймы, ашып җибәрдек. Анда бәрәңге пюресе белән 7 фрикадельки. Менә шул арада теләгән теләк, шуңа күрә ялгыш кына дагын күңелгә тегән ашар ният кертергә дә куркасың име? Керә күрмәсен, әле аны кермәсә ярар иде дип куркып йөрисең. Менә шул Аллаһның рәхмәте булсын һәр барчабызга. Җәмәгать, Аллаһның рәхмәте булсын. Менә сезне инде тыңлап, гомумән шушындый гына бер нәтиҗә ясыйсым килә. Хәзрәтләр белән дә без гөлмә җыелгач, мин ул сүзне әйтәм инде. Аллаһка шөкер, соңгы елларда динебез күтәрелә. Аллаһка шөкер, урамнарда сөенәбез, яулыклы ханымнар, яулыклы кызлар күбәя. Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә дин тотып яшәргә ирек бирә. Бу зур нигъмәт. Хаҗга баручылар да күп, ураза тотучылар да күп, дини булып яшәүчеләр дә күп. Ләкин максат нәрсәдә Аллаһ Тәгаләнең?
Аллаһ Тәгалә тели икән динне күтәрә. Ләкин безнең өлешебез нинди? Безнең өлешебез нинди? Аллаһка шөкер, мәдрәсәбез дә гөрләп эшләп тора. Аллаһка шөкер, мәчетләребез дә гөрләп эшләп тора. Аллаһка шөкер, теләгән кешегә мәчет ачык намаз укырга, теләгән кешегә намазга өйрәнергә бөтен мөмкинлек бар. Шуңа күрә мин сөенәм, менә Аллаһка шөкер, безнең хаҗга юллар ачылды. Гомрәләргә юллар ачылды. Ничек бара ала кеше, кем белән бара ала, кем белән генә барса да, ничек кенә барса да, һәркемгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Насыйп итсен. Чөнки безнең әби бабайларга бу төшләренә дә кермәгән. Без хәзерге көндә уздырыштан түгел, юк, менә кемдер әйтә инде, шаярып та әйтәләр, Әдиф хәзрәт, син кунакка гына кайтасың бит Күкмарага дип. Бер караганда менә шу хаҗдан кайткач үземә дә авырга килде. Чөнки сәфәр, перелет менә 3 мәртәбә күккә күтәрелеп төшәсең. Анда хәлне үзең генә беләсең. Шуңа да әгәр дә кемнеңдер теләге бар икән, кемдер шушы изге урыннарга барырга тели икән, кемнеңдер дуасы бәлки шушында безне йөртәдер, безне илтәдер. Шуңа күрә райондашлар, туганнар, кем, кайчан, ничек мөмкинлеге бар, Аллаһ Тәгалә кушканны үтәргә ашыгыз. Намаз өлкәсендә булсын, ураза өлкәсендә булсын, зәкат өлкәсендә, садака өлкәсендә булсын, хаҗ өлкәсендә булсын. Менә Рүзилә абыстай да бүген ассызыклады. Монда без инде ничә мәртәбә гомрәгә бару, ничә мәртәбә хаҗга бару белән түгел. Әйдәгез карыйк, менә хаҗдан кайткач, ничә биткә күбрәк Коръән укый башладык соң без? Бер генә сорау. Аллаһ китабы ничә биткә күбрәк укый башладык? Менә шуның белән мактаныйк, яхшымы? Шуның белән. Монда барып кайту, акчаңа түлисең, Аллаһка шөкер, менә компания бар, билетларын сатып алаты. Миңа сорау бирә, хәзрәт, аэропортта нәрсә кирәк була? Паспортың гына кирәк. Паспортыңны куйдың сен, билетыңны бастырып бирәләр, шулай бит. Бер авырлыгы юк. Бүтән нәрсә җиңел. Ләкин нәрсә кайтканнан соң, менә монда кайтканнан соң, кайсы якка үзгәрдек соң? Кайсы җиребез үзгәрде? Менә шушыңа игътибар итик. Кайсы җиребез артты? Ихласыгыбызмы, төнге намазларыбызмы? Төнне ничә сәгать басып торабыз? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең балтырлары шишкәнче намаз укыган, рәхмәт изүннән дип әйтәбез. Безнең күзләребез шишеп бетә, юклый-юклый, шулай бит. Кайсы безнең балтырларыбыз шишеп бетә? Кемнең балтырлары шишеп, иртә белән аяк киеме аягына сыймыйча интегә? Менә шушыңа карыйк, яхшымы? Бу иң яхшы показатель. Иң яхшы показатель шушы. Моны бер кеше каршында мактанып та булмый. Коръәннең битләре белән дә мактанып булмый, шулай бит. Ураза белән дә мактанып булмый, төнге намазлар белән дә мактанып булмый. Бер кеше күрми аны. Менә шушы гамәлләрегез белән Аллаһка рәхмәтегезне җиткерегез, яхшымы? Инде менә хаҗ кылып кайттык икән, гомрә кылып кайттык икән, быел шушындай бер галәмәт булды. Мин аны инде берничә мәҗлестә дә сөйләдем, монда да бүген мәҗлестә әйттем. Шибен дугасы дигән. Безнең бүлмәдә шибен дугасы булды. Менә әйтте бит абыстай, мин фрикаделька сорадым, мен аптыраганым, кайсы сорадым икән дип. Мин сорамаганым, конечно, бәрәңге белән фрикаделька. Абыстай сораган булган икән, шулай бит. Исемләп тә әйткән, сораган бит. Менә бүлмәдә яшәгәндә безнең Ришат кардәш шибен сорады Аллаһ Тәгаләдән. Ул хикмәт ничек булды? Инде хаҗларны йөреп кайттык, дәрескә төшәргә җыйнабыз, сәгать 10-11 яртыда бит инде безнең дәрес көн сайын, 10:30-да. Шутта монда бер шибен дә күренмәде. Аллаһның рәхмәте, намаз бүлмәсенә төштек, тегендә шибен. Шулай бит. Кире бүлмәгә мендек, бүлмәнең тәрәзәсе ачык калган, шибен кирип тулган. Аллаһның хикмәте булды менә шундый. Ягъни карагыз, гади генә бер шибен Аллаһ Тәгалә аны Коръәндә дә искә ала. Коръәндә дә искә ала. Әгәр дә булдыра алсагыз, бар итегез шушы шибенне. Бер көнне бәлки безнең мактанырлык әйберләребез дә бетәр. Шулай бит, бәлки без инде уйларбыз, менә хәзер мин шибенне булдыра алам. Аллаһ Тәгалә шушының белән безне урыныбызга утыртты. Әгәр дә булдыра алсагыз, шибен булдырыгыз ди. Хәзерге көндә йортларыбыз белән дә мактанып булмый, машиналар белән дә мактанып булмый, юк, киемнәр белән дә мактана торган түгел, ризыклар белән дә мактана торган түгел. Җәмәгать гыйбадәт белән мактанмыйк. Гыйбадәт белән нәрсә? Аллаһка рәхмәтебезне арттырыйк. Менә гыйбадәт безгә Аллаһка рәхмәтебезне арттыра торган бер нәрсә булсын. Һәм үзебезнең күпме әле эшли алмаган эшләребезне күз алдына китереп, үзебезне әзрәк җиргә төшерик, яхшымы? Менә хаҗ кылып кайттык икән, без бит аны мин хаҗи булган өчен түгел, юк, киресенчә, менә әдәп әхлагыбыз хаҗиныкы булсын, яхшымы? Без башкаларга караганда бер баш өстен булсак та ахирәттә
Bu dünyada biz başkalarga хезмәтче булыйк, хәерле хезмәт күрсәтик, әдәбез, әхлагыбыз белән. Мин шуңа сезгә әйтәм, 48 кешегә Аллаһ Тәгалә мине хезмәтче итеп җибәрә. Мин хезмәтче. Мин ничек булдыра алам сезнең чемоданнарыгызны, җиңел итеп сезнең кулларыгыздан автобусга ирләрнең кулы белән булса да инде тутыртырга тырышам. Шулай бит, ничек кенә җиңел булса да сезне инде уңайлы юллардан бу, о, менә бу шәп җитәкче, бу нәрсә җитәкче, алай түгел. Bütün җитәкчеләр әйбәт, әгәр дә үзегез әйбәт булсагыз, яхшымы? Bütün кеше әйбәт, әгәр дә үзегез яхшы әйбәт булсагыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бу гыйбадәтебезне рияга һәм тәкәббүрлеккә сәбәпче итмәсен иншалла. Яхшымы? Рияга, кешегә күрсәтү өчен түгел, юк. Тәкәббүрлек өчен түгел, юк. Борынны күтәрү өчен түгел, яхшымы? Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы гыйбадәтләребез өчен иншааллаһ ахирәттә үзенең җәннәтендә иншааллаһ шушы дәрәҗәләребезне бирсә иде. Менә Ранис хәзрәт әйтте бит, бер хәзрәтнең ел сайын барганын, мин белмим, киләсе елга бара аламмы, юкмы? Белмим, ләкин инде язылучылар бар. Киләсе елга хаҗга бар идек дип язылучылар бар. Шулай бит. Менә октябрь аенда, әлхәмдүлилләһ, инде безнең авиакомпания 35 кенә урын бирде. Ләкин безнең хәзерге көндә инде 60-ка якын кеше бар, мәсәлән, группада. Ләкин барбыр инде Аллаһның рәхмәте булсын, менә Ранис хәзрәткә, Илдус хәзрәткә алар рөхсәт бирделәр 2 группа төзергә. Менә бер көн аралык буенча белән булса да, гомрәгә инде Аллаһ бирсә, шулай 2 группа китә торган булабыз. Шуңа күрә Аллаһ насыйп итсен. Ничек кенә булса да, үзебезнең райондашларыбызга, үзебезнең туганнарга, якыннарга нинди мөмкинлек тудыра алабыз, шушыны без тудырырга тырышырга тиеш. Шуңа үзегез Аллаһка шөкер хаҗ кылдыгыз икән, башкалар өчен сорагыз. Башкалар өчен кылырга тырышыгыз. Менә Аллаһка шөкер бик сөендерә, арабызда шундый кешеләр бар, кемнәр әтиләрен, әниләрен сөендерәләр. Әтиләрен, әниләрен сөендерәләр, хәтта үзләре вафат булган булса да. Әти, әниләре бүгенге көндә вафат, ләкин әти, әниләрен сөендерәләр. Нәрсә белән? Алар әти, әниләренә хаҗ, җәннәт бүләк итәләр. Карагыз, җәннәт бүләк итәләр. Аллаһка шөкер. Менә узган елда безнең белән инде хаҗга барды үзебезнең Райла пашалар бит. Менә бу ел әнисе өчен кылды, киләсе елга әтисе өчен дә кылам да. Әле микрофонда сорады, шулай бит. Bizning qardoshlarım, barımızda hojiyeler bulunduğu bilen tebrikliyim. Menga Alloh Taala shunday mumkinchilik berdi. Bu yil ikkinchi taqdir hojiga borgan nasib bo'ldi. O'zgan yil bordim o'zim uchun, bu yil bordim aniyim uchun. Alloh bersa, Alloh Taala nasib etsa, kelasi yilga Radif Hazratga yozilib qo'ydim. Etiyim uchun boram Alloh bersa. Bütün kishi hojni bit maqtadı, действительно şulay, bütünlüğü şulay. Benim bir neçə söz aytib gidesim kilər, minus yoxlarında göstərəsim kilər. Siz gayb etməsəniz aytib gidesim kilər. Ranif Hazret bu sizə bağlar. 19 iyun günü biz Qozandan Dubay şəhərinə uçduq. Bizni uzatırlar, bir kişi də gelmedi. Bizə neçəkdir, ugi balalar şəkilli, özü şiddetsinib, umaysız bulub qaldınız. Biz bardak dum ortaga özümüzün karakteristik ayarını, takabırlarını alırlar. Dum ortanın işini bitli. Onlar bütün usulü Mekke'de toyganlar. İkinci, bir şuna itesim bilen, gazete gelip ulaşkandan sonra stinada расписание tura. Avtobusların расписаниесі каждый bir saat sayın barığa diyen. Düştük bir saat durduk, avtobus yok. 2 saat durduk, avtobus yok. Avtobus abidqa haqlı 4 saat içinde bir güne topur gidi. İlyana расписаниені yazası tuğay. 3 saat şunda avtobus kütüb oturdu. Yara benim əzirək indi, bunda yuvaş bulup görünsəm də əzirək bitkinligim var. Bizning gazetesidan bir 100 metr şiddətdə İrandan kelgan kishilar turalar. İran avtobusu, 3 avtobus sizilishib turalar. Boram budjetni ko'rsatam, Roshin deb ular Rossiyani boshqa yoqqa yaratalar. El-Harambiga sırada o'tib yuriylar. Qo'yqanda da shular bilan yurdim. Bir kishiga aytmadim, ko'p bo'lsa aytam, yerdan o'tirmasa, bir o'zim o'tirib bordim, bir o'zim o'tirib qaytdim. İran avtobuslari bilan. Hazret Hulusi yoqlarını aytasi kile, Ranis Hazret, uzgan yıl biz bunda yığılışda men sizga bir предложение bilan chiqqan edim. U vaqtda sumkalarni zo'raytib bo'lmasmikan deb aytgan edim. Bizga sonra sumkalar berdilar. Sonra sumkalarni o'lchadim, 5 santimetrga zo'rroq. Kenglikka zo'rroq. No, действительно 2 kilo aygir 6 gras istedi, 2 kilo jemish. Uzgan u sumkalar 4 kilo jemish sig'adi, bu yil 6 kilo jemish sig'adi.
Обычно директорлар олар обещать ителер, ну тыңламалар, ну сіз тыңлайсыз екен, молодец. Сізге шанып, сізге қоянып бұла екен. Ondan soň biz Dum ırkının Tataristan suмкаларга Россия деген жазуны олып атырга куштык. Россия деген жазуларны олып аткандар, Татарстан деп жазгандар, английский yazгандар, арабский yazгандар. И biz Татарстанны бүтүн илге тонытып жүрдүк. Биздин сумкаларны көрүгө Татарстан, Минниханов деп уже сразу әйтеп туралар. Потому что быйыл бит Россия исламский страна деген саммит булды. Шунда 85 илден келди, 7120 делегат катнашты. Ираннар, Ираклар бүтүн илдерден келдилер. Ну биздин Татарстан деген сумканы сразу тонудулар, сразу Миннихановны әйтеп туралар. О, Минниханов нәрсе әйтеп күрсәтеп туралар. Тағы нәрсе әйтесім келе. Әйтесі сөздер бик көп инде бар. Аннары менә Рәдиф хәзрәт сезгә группа исемендә менә мин монда җыелышка киләм дигән, безнең группа исемендә мин Умар хәзрәт группасы белән бардым. Группа исемендә сезгә бик зур рәхмәт әйтергә куштылар. Безне шунда эзләп табып сез Рәдиф хәзрәт безгә дәресләр бирдегез инде, безне алга таба нинди планнарда, нинди эшләр эшлисен аңлаттыгыз. Безнең егетләр сезгә дәрескә йөрделәр. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәдиф хәзрәт ул бик уңган, бик булган, үз сүзендә тора торган кеше. Аның әнисенә бик зур рәхмәт, әтисенә бик зур рәхмәт шундый бала тәрбияләп үстергәннәр өчен. Рәдиф хәзрәт, сез мин мактый дип, андый-мондый сез безнең Рәдифне Казанга алып китә күрмәгез тагын. Безгә ул монда Кукмарада кирәк. Потому что Рәдиф хәзрәттән башка булмый, ул безне җыя, ул безне берләштерә. Монда бүтән мәхәлләләр белән эшли. Ну, Рәдиф хәзрәт шикелле кеше Татарстанда гына түгел, даже Россиядә дә юк тормаган. Ну, алып кына китмәгез саны. Нагорныйда бар, мен ашап бирегез. Нагорныйда бар. Аны белмим әле мин. Юк, Ибрахим хәзрәт җибәрде, безнең язга кайта булган иде. Наклагы да кешеләр монда. Юк, сез әйтмәгез. Фотосын җибәрде. Аннары Равил әйтте, бездә шундый кешеләр булды диде. Безнең узган ел барганда, Рәдиф хәзрәт сезнең белән барганда, безнең Ленинградтан бик әйтмим кемнәр икәнен, бик зур 2 кеше барды. Үзләренең телохранительләре бар, үзләренең вертолетлары, үзләренең самолетлары. Безнең белән шунда идәндә йоклап яттылар, җирдә йоклап яттылар, гостиницаларда йоклап яттылар. Бездән интервьюлар алдылар, алар Америкаларда яши торган кешеләр. Анда безнең гостиницада 7 кеше торырлык түгел, алар бүтән Мәккә шәһәренең гостиницасын сатып ала торган кешеләр иде. Шулай бит, Рәдиф хәзрәт? Мин белмим. Теге, Ленинградтагы теге. Бүтән кеше берлегез. Аннары Кара ташка кирдем дигәннән, хәзер бер Ленинградта әйбер генә сөйләп узасым килә. Заян Кара ташка кирдем. Быел тамам Хәсбатулланы әйләнеп йөргәндә уйлап барам. Алланың рәхмәте белән миңа бер юл ачылып китсен иде, йөгереп кирип китәм шу Хәсбатуллага, шу Кара ташка сатарга. Теге Кара ташның стенасын түгел, теге оҗмактан килгән ташларны. Алланың рәхмәте юл ачылып та китте. Bir yartı metrligina yol yugurib ta kirib ketib, ишуга ябыштым. Bir ялгансыз 10 минут басып торганмындыр. Турам, бүтән теләкләрне теләп бетерде. Bir zaman теләгәннән соң искә төште, минем сумкада бит мәйтәм яулыгым бар. Шул рюкзактан актарып, менә Аллаһ Тәгалә нинди мөмкинчелек бирде. Юксан да бүтән җирдә нигерләр. Шул яулыгымны алып, кара ташны сөртеп, әйбәтләп турып сумкага тыгып куйдым. Монда кайттым, эшкә төштем, шундый каты башавында эш күп, ревизорлар китмәгән. Кайттым, мен әйтәм, дару эшем микән, нәрсә эшлим микән дип, бер заман искә төште, теге сумкадагы Хәсбатулланың ташка сыпырган яулык, шуны алып бәйләдем. Алланың рәхмәте, мин аны юмыйм, киләсе хаҗга саклыйм. 5 минут узмады, башавырту бетте. Шундый зур хикмәтле әйбер икән. Менә кайсыгыз барсагыз да Хәсбатулланың даже стенасын гына булса да бер яулык белән сөртеп кайтырга кирәк икән. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Рәдиф хәзрәт, укыткан кылганнарыгыз кабул булсын. Аллаһның рәхмәте булсын. Тагын шулай бергә хаҗ гамәлләре кылырга язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Амин. Иншаллах, очрашмыйча, күрешмичә тормабыз. Аллаһ разы булсын һәрберегездән. Инде чакыруны кабул итеп килгән өчен, кунакларның да юлга кузгаласы бар, үзебезнең дә мәхәлләргә кайтып җитәсе бар иншаллах. Шулай бер шуңа күрә хәзер менә Нурислам хәзрәт безнең шулай хаҗи. Рәнис хәзрәт сезгә дуа кылдырыйк әле. Нурислам хәзрәт сезнең белән нара дуа кылырбыз. Юлы кеше әйдә. Юк, Нурислам хәзрәткә кылдырыйм әле.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرحمن الله şuşunda bizim şartlardan şu şartların hayırlı kılıyor Allah şuşunda kalan siyasilerimizden üzümüzde yüreklerimizden ibretli hallerinin Allah yüreklerini artırıyor Allah şunu katkaçta üzümüzde mehaylerimizde şuşunda şiirken sözlerinin haz meselelerin şiirken nasip kılıyor Allah şuşunda şarkılan şekilde Allah özünün cennetinde de şuşunda şarkılan şekilde siyasilerin siyasi hem özgür nasip kılıyor Allah Rabbena adina fetine hasene وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين